Qozанда Татарча хоккей уйыны үтте. Гадәти булмаган матчта башкаларның Акбарсы белән Чиләбенең тракторы очрашты. Безнең команда өчен бу яңа сезонда үз бузындагы беренче уен иде. Татнефть аренада Татарча көйләр яңгырады. Җанатарлар халкыбызның яраткан уеннарында да катнашты. Кичәнең төп бизәге татар милли киемнәреннән килүчеләр иде. Шунысы да кызыклы. Көндәш команданың баш тренеры да татар. Бу уенда безнекеләргә ни өчен җиңелергә ярамый иде. Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Шалла шибәре Әдиләнең күңеле хоккейда, егетләрнең игътибары Әдиләдә. Карагыз әле сез аңа, йөзеннән дә, киеменнән дә милли рух бөркелеп тора. Аякларындагы читекләрдән алып баш киеменә кадәр татарча хоккей өчен махсус тегелгән һәм чигелгән. Әдиләнең әнисе тегүче, кызын кияүгә бирде итеп әзерләгән. Бу киемне әни тектерде. Минем әни үзе тегә, тегүче. Вот. Уен өчен. Уен өчен. Ул түбәтәй киеп килүчеләр оркестр уйнаган гимн дисеңме, әллә кайдан татарча милли мөхит бөркелә. Менә бит Акбарсларның туры җанатары Флора Алиева Санкт-Петербургтан кадәр килгән. Хәтта кулындагы барсын да үзе тегеп милли киемгә төргән ул. Бу уеннар бик кирәк безгә. Акбарс чемпион. Акбарсны бик яратабыз. Мин яратам сине, Татарстан. Сине яратам, сине Татарстан. Алтаннарың үшін яратам. Бөтен аренага мин яратам син Татарстан җыры яңгырый. Милли гимнга әверелгән бу җырны башкаручы Салават Фәтхетдинов үзе дә татарча хоккейдан читтә калмаган. Бу проектны бик хуплыйм ди. Булдырсаң була икән. Ник татарча хоккей булмаска тиеш? Без бу бит безнең илебез, без бит монда яшибез, не существуем. Бу безнең ил, шуңа күрә без беркемгә дә каршы түгел. Но әз генә булса да үзебезнең татарлар бераз булса да ялтырап торырга тиеш. Марат Зарипов гаиләсе 8 ел элек Донбасстан Казанга күченеп кайткан. Татарлар кайда яшәсә дә Акбарс өчен җан атабыз ди. Акбарс бик яхшы уйный. Җанатулла бездә Билалетдинов бу команданы туплады и безнең Разинкулла Хайдаровлар Билалетдинов һәр вакытта инде безне чиктертеп татарча сөйләшергә ди. Командада менә бу татар мөхитен саклап калу, нары безнең уен сайын җиңүче, иң яхшы уенчыга түбәтәй бирәбез. Зинатулла Билалетдинов бу кичтә устаз буларак 1200-нче уеннан үткәрде. Сүз уңайыннан көндәш трактор командасының баш тренеры да татар Әнвәр Гатиятуллин. Бузда тәнәфес булганда җанатарлар төрле уеннарда катнаша. Менә Сабан туендагыча катыктан тәнкә эзлиләр. Актаныш егете өлгеррәк булып чыкты. Үзенчәлекле бер уен булып тора барыбер, милли якны ничектер ныгыту, кызганычка каршы бүген минем төбәтәем юк, но шулай да кепкам бар. Акбарс 5-3 исәбе белән җиңде. Шул шатлыктан тамашачылар Татнефть аренада боз өрерлек итеп татарча бии. Хис кичерешләр узган сезондагы финалдагыдан да мулрак. Әлеге чараның максаты башыңа түбәтәй киеп истәлеккә фотога төшү генә түгел, аның асылы ата-бабадан килгән горыф-гадәтләрне һәм телне саклау. Һәм инде шулай ук яраткан командаң бузда гол керткән сайын урыныңнан сикереп торган кебек үзеңнең татар булуың белән дә горурланып яшәү шат. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зетдинов, Яңа Гасыр каналы.